Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam sınala. Allah Teala tarafından onun tırmış yolunda sınav артından sınav kile başlay. Әтисенең bir туган абыйсы үлә. Кадерле газиз хатыны Хадиджа радiyallahu анха Allah Teala huzuruna күчә. Һәм Таиф шәһәренә үгет насихат кылыйм дип, вәгазь сөйлим дип, туры юлга бастырыйм әле дип, ашкынып, вәгазьләргә дип килгәч, аны куып, ташлар атып, яман сүзләр белән каршы алып, барып җибәрәләр. Һәм сынау артыннан сынау килгәннән соң, Аллаһ Тәгалә Коръәндә вәгъдә бирә. Иң соңында җиңеллек бирәм дип. Һәм Пәйгамбәребезгә дә олуг бер бүләк җибәрелә. Ул да инде Миғраҗ кичәсе. Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте белән, нуры белән һәм бик күп бүләкләре белән бәйле булган олуг бер бүләк. Пәйгамбәребез алейһиссалату вассалам янына Җибраил фәрештә килә. Һәм Пәйгамбәребезне Бурак исемле җәннәт бер барлыгына утыртып, бик тиз арада Мәккә шәһәреннән Әл-Акса шәһәренә күчереп, һәм Әл-Аксадан Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте белән мул булган очрашуга якыная Пәйгамбәребез. Шушы Миғраҗ кичәсендә Пәйгамбәребез бик күп серле әйберләр күрә. Мәсәлән, җәннәт белән җәһәннәмне күреп, пәйгамбәрләр белән очрашып, пәйгамбәрләр белән намаз укып, пәйгамбәрләр белән киңәшләшеп, Аллаһ Тәгалә тарафыннан улуг бер бүләккә, намаз бүләгенә ия була. Һәм шушы Миғраҗ кичәсеннән соң Пәйгамбәребез алейһиссалату вассалам янәдән Мәккә шәһәренә кайтып, Аллаһ Тәгалә тарафыннан булган бүләге белән, намазы белән мөэмин мөселман бәндәләрне очраштыра. Әйе, һәрбер мөселманга 5 мәртәбә белән көненә намаз укырга фарыз ителә. Һәм Пәйгамбәребез әйтә, һәрбер мөэмин бәндәнең Аллаһ Тәгалә белән очрашырга теләге булса, намазга бассын. Намазы аның Миғраҗы булыр дип килә. Бигрәк тә намаз ул шундый зур кадерле бүләк. Кай вакыт әгәр дә без бүләкләрне берәр илче аша җибәрсәк, һәм бик кадерле бүләкне без турыдан-туры бирә торган һәрберебезнең гадәтебез бар. Аллаһ Тәгаләдә намаз дигән бүләкне турыдан-туры Җибраил фәрештә аша түгел, турыдан-туры үзе 50 тапкыр намаз дип бүләк иттерә. Һәм иң соңында Пәйгамбәребез алейһиссалату вассалам Муса алейһиссалам белән киңәшләшеп, 50 мәртәбә белән укыла торган намазны 5 мәртәбәгә калдыра. Һәм Пәйгамбәребез алейһиссалату вассаламның рәхмәте ия булуына карата. Аллаһ Тәгалә бер зур бүләк бирә. Әйе, 5 мәртәбә белән көненә үтәп дә 50 тапкыр намаз укыган кебек әҗер саваплы була алабыз.